Балалар, хәзер инде без практик биремләргә күчәбез. Беренче мәсьәлә. Польский алфавиты 8 символдан тора. Бу алфавитның символы күпме информацион микдар алып тора. Мәсьәләнең шартын языйк. Бирелгән безнең алфавит егәрлеге 8. Кечкенә и бер символның информацион микдары. Аны табарга кирәк. И һәм n зурлыкларының бәйле формуласын язабыз. N тигез була, 2 нче дәрәҗә. Уйлап карыйк. 8 саны 2-нең ничәнче дәрәҗәсе икән? Әйе, 2-нең кубы ул безнең 8 була. Димәк, дәрәҗә күрсәткече 3, ул безнең бер символның информацион микдары. Димәк, безнең монда 3 бит. Икенче мәсьәләне карыйк. 32 символ алфавитыннан торган текст 140 символ тәшкил итә. Текстның информацион күләмен табыгыз. Бирелгәнне язабыз. N алфавит егәрлеге тигез 32, тамгалар саны 140. Текстның информацион күләмен табабыз. 2-нең дәрәҗә күрсәткече күпме булганда 32 чыга. Әйе, 2-нең 5-нче дәрәҗәсе 32. Димәк, безнең 5 саны бер символның информацион микдары. Димәк, формула буенча 140-ны 5-кә тапкырлыйбыз, безнең 700 бит чыга. Җавап 700 бит. Байттан биткә күчерегез. 10 байт ничә бит? 1 байтта 8 бит булганлыктан, безнең монда 80 бит була. Бер өлчәү берәмлегеннән икенчесенә күчерегез. Хәзер үзегезне тикшерегез. Байттан килобайтка күчер. 512 байт килобайт. Ничә килобайт булачак ул безнең? 1 килобайтта безнең 1024 байт. Димәк, без 512-ны 1024-кә бүләргә тиеш. Бер өлчәү берәмлегеннән икенчесенә күчерегез. Хәзер үзегезне тикшерегез. Балалар, шуның белән безнең дәресебез тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.